Хәзерге татар теле белемендә әһәмиятле казанышларның берсе татар лексикологиясе хезмәте дөнья күрде. Берничә буын тел белгечләренең эшчәнлек нәтиҗәсен берләштергән әлегә 4 томлык хезмәт татар лексикологиясенең торышын һәм үсешен тулаем күзалларга мөмкинлек бирә. Проект төрки тел белемендә иң беренчеләрдән булып татар теле өчен эшләнде. Томнарның электрон версиясе белән Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының рәсми сайтында танышырга була. Әле хезмәтнең максаты нәрсәдәсең? Безнең лексик өлкәсе, сүзлек байлыгы гаҗәп дәрәҗәдә катлаулы. Катлаулы, күп кырлы. Безнең әлбәттә бу өлкәдә эшләгән галимнәребез күп, ләкин безнең менә шушы лексиканың чыганагыннан алып, беренче чорыннан алып, бүгенгә аның үсешен, үзгәрешен, аның формалашуына, үсүенә, үзгәрүенә нинди тел факторлары, нинди экстралингвистик, ягъни телдән тыш факторлар тәэсир итүен әле менә шушындый кулачлап тәкъдим иткән гомуми хезмәтләр юк иде.